Тагын бер кат хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Вәгъдә иткәнчә Ильяс Камалның иҗатына багышланган кичәбезнең икенче бүлеген башлап җибәрәбез. Хәзер яңгыраячак әсәр Ильяс Камал иҗатының башлангыч чорында язылуына карамастан, скрипкачылар тарафыннан иң яратып башкарыла торган әсәрләрнең берсе. Әлеге әсәр Татарстан, Башкортстан, Казакстан республикаларында, Россиянең Мәскәү, Санкт-Петербург шәһәрләрендә һәм чит илләрдә бик еш башкарыла. Күп санлы нота җыентыкларында басылып тора. Произведение Ильяса Камала «Сүзсез жыр», песня без слов для скрипки и фортепиано, несмотря на то, что была написана еще в самом начале композиторского пути, является наиболее часто исполняемым произведением автора. Однако сегодня мы услышим абсолютно новую трактовку данного сочинения. Специально к сегодняшнему вечеру Ильяс Камал создал версию для скрипки и камерного оркестра, а в качестве солиста выступит создатель и главный дирижер Казанского камерного оркестра «Ля Примавера», один из выдающихся скрипачей Татарстана и России, народный артист Республики Татарстан, маэстро Рустем Абязов. За дирижерским пультом автор Ильяс Камал.
Ильяс Камал. Солист Рустем Абязов. Для вас прозвучит кыпчакская увертюра, написанная Ильясом Камалом специально для оркестра «Ля Примавера» в 2016 году. В данном сочинении отражается стремление автора показать музыку родственных кыпчакских народов в ее схожих и отличительных моментах. Сахнада «Ля Примавера» Qozon камера оркестры. Оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык артисты, Россия Федерациясының атказанган сәнгать эшлеклесе Рөстәм Абязов.
Ля Примавера Qozan камера хоры оркестры. Оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры Рөстәм Абязов. Поэма «Элегия» для струнного оркестра Ильяса Камала была написана в 2020 году и посвящена памяти выдающихся деятелей искусств Татарстана, ушедших в 2020, которые были особенно дороги автору. Это поэт Роберт Миңнуллин, композитор Ринат Еникеев и виолончелист Альберт Асадуллин. Өткен атнада халқыбыз һәм республикабыз тагын бик зур югалту кичерде. Халык шагыйре, драматург, җәмәгать эшлеклесе, сәясәтче Разил Исмагыйль улы Валиев арабыздан китеп барды. Алга таба яңгыраячак поэма «Элегия» әсәре Разил әфәнденең рухына дуга булып барсын.
La Primavera Qozon kamera orkestri. San'at yetakchisi ham bosh dirijori Rustam Abyazov. İlyas Камалның нәсел тамырлары Башкортстан җирләренә барып тоташа. Шуңа да ул кичкенәдән татар фольклоры белән бер рәттән башкорт аһәңнәрендә тыңлап үскән кеше. Һәм әлбәттә инде аның иҗатына башкорт моңнары бик нык тәэсир иткән. Һәм бүген безнең концертыбызда зур кунаклар Ильясның Башкортстаннан килгән иҗатташ дуслары катнашачак. В программе концерта «Фантазия для курая» с оркестром. Соло на курае и кубызе представит заслуженный работник культуры Республики Башкортостан, председатель Союза кураистов Российской Федерации, доцент Уфимского государственного института искусств имени Загира Исмагилова Артур Гайсаров.
Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Артур Гайсаров. Композитор Ильяс Камалның әнесе Салават Камал бүгінгі күндә актив эшләүче тәрҗемәче, публицист, хикәяләр һәм либреттолар авторы. Татар, төрек, гарәп, инглиз, рус, башкорт һәм башка телләрдә мәкаләләр һәм әсәрләр яза. Алга таба Салават Камал либреттосына Ильяс Камал иҗат иткән Төньяк Амурлары операсыннан берничә өзек тыңлап үтәрсез. Әсәрдә Наполеон белән Россия империясының сугышы турында сүз бара. Прозвучат фрагменты оперы «Тыньяк Амурдары» «Северные Амуры». Именно так во время наполеонских войн французы прозвали башкирских воинов за присутствие в их оружии лука и стрел. Башкирские воины прошли славный ратный путь в составе российской армии до Парижа и, несомненно, внесли свой большой вклад в победу. Представляем вашему вниманию арию Азамата и сцену после битвы под Бородино перед взятием Москвы. В ролях Азамата, генерала Мюрата и помощника Кутузова, лауреат международных конкурсов, солист Башкирского государственного театра оперы и балета Айтуган Вальмухаметов. В ролях Наполеона Бонапарта и Михаила Илларионовича Кутузова, лауреат международных конкурсов, солист Башкирского государственного театра оперы и балета Рим Рахимов.
Казанский камерный оркестр «Ля Примавера» и оркестр Татарского государственного театра драмы и комедии имени Карима Тинчурина. За дирижерским пультом автор Ильяс Камал. Кутузовтың әскері
Миңа қаршы сығау яман еңел құтылды әлі. Бейік әскер бейіклігін рустарға дәлеләні. Қаршы тұру тілектәрін қадір біткендір инде. Генерал Мират, яқша бұлдардығыз, келәхі еңеу Мәскәу. Votre Majesté, Мәскәуге бару шиклі, хақтан да бізнің әкті, Рәсрус ғаскерденден бей күптер үлеті. Солдаттар, ул тик аңдар, Бұлар үлһә башқалар сафтарына батырдар. Әллә инде шикләнәм үзгәрдің көдретінде. Әллә инде шикләнәм минең бейеклігімде. Әлбетте юк, Votre Majesté, тик шулайдан. Рус ғаскәре ләбик күслі, Ян биреп хуғышалар, Шуға үстәп амурдар да бізді. Нык қурқыталар, Улар бал құртығымақ, Бір тәртипте йөрмәйдәр, Күтмәгәндә пәйдә булып, Ағылдарын сәсәлләр. Аталар улар тұп-тұра, Уқтары йыра қоса, Қылыстылы шәпілтейдер, Ыпысын батырдарса. Етер миңа мақтарда, ул амурдар күсін, Мәтхияләре қалығын, Француз әскәрісін. Амурдар тик қырағайдар, Уларда құрқы оят. Оят, әтке генерал Мират. Pardonnez-moi, Votre Majesté. Әскәрді адырлә, Сағабы дірәсәйдің йөрәгінә әріргә. Рус әскәрі алдығын, Тамамы тармар, Итәргә. Михаил Илларионович, Мәскәуде хақларға әдірләнә башлайбыз. Юк. Әскәрді ақлау бедіға мөһимрәк хәзіргі. Мәскәуде үміт, Кил Бонапарт, Мәскәуде былай билем, Шатланып әләлігі, Еңевіңе үмітлен, Тик барарбыз, не болар қыш асылы келіп еткіз. Рәсәй халқы бірдәмлігін, Хақ нақлағын күрмәді. Солисты Башкирского государственного театра оперы и балета Айтуган Вальмухаметов и Рим Рахимов. Һәм әлбәттә Ильяс Камал. Ысын күңелдән дусыбызды премьераман құтлайбыз, бик матур әсәр килеп сықты. Зур рәхмәт сиңа, Ильяс. Настоящий талант. Ура! Рәхмәт.
Ильяс Камал, помимо композиторского творчества и работы в качестве дирижера, также является исполнителем на струнно-смычковых инструментах. С 2014 года солист Татарской государственной филармонии имени Габдуллы Тукая. В настоящее время совместно с Союзом композиторов Республики Татарстан и Казанской государственной консерваторией имени Назиба Жиганова ведет активную работу по популяризации древних тюркских музыкальных инструментов и расширением концертного репертуара. Среди них древнетюркский струнно-смычковый инструмент кылкубыз, который широко распространен в Казахстане и в Башкортостане, но бытовал ранее и на земле Татарстана. Ильяс Камал мустақил музыка әсәрләреннән тыш шулай ук спектакльләргә дә бик күп көйләр, җырлар язган кеше. Республикабызның һәм күрше республикаларның күп кенә театрлары белән хезмәттәшлек итә. Сезнең игътибарыгызга Борхан йорты спектакленнән Бишек җырын тәкъдим итәбез. Прозвучит колыбельная из спектакля «Дом Бурхана». Соло на кылкубызе, автор Ильяс Камал. За дирижерским пультом Рустем Абязов.
Уважаемые слушатели, в завершении концерта прозвучит танец, написанный специально для Кылкубыза с оркестром, премьера которого состоялась в 2020 году. Менә инде саубуллашу мизгелләре дә килеп җитте. Сезнең өчен кич дәвамында La Primavera Казан камера оркестры, оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры, Россия Федерациясенең атказанган сәнгать эшлеклесе Рөстәм Абязов Һәм Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры оркестры.
оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры, композитор, бүгенге кичәбезнең сәбәпчесе, талантлы шәхес Ильяс Камал. Күңелләрегездә моң һәм дәртле һәр вакыт ташып торсын. Концертны алып бардылар Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Резида Саляхова Һәм Артем Бескунов. Хөрмәтле тамашачылар, Ильяс Камалның иҗатын хөрмәт итеп, үзен яратып бүгенге кичәгә килгәнегез өчен без сезгә ихлас йөрәктән рәхмәтебезне җиткерәбез. Киләсе очрашуларга кадәр исән, имин булыгыз. Күрешергә насыйп булсын. Благодарим вас за внимание. До новых встреч!